Ең кулайы пластик сауытлар, жем үшін яхшысы көнбагыш һәм тары ярмасы. Мамадышның яшь урманчылары канатлы дуслары хакында кайгырты. Районның Ылыяз авылы лицейында укучылар 100-гә якын җимлек ясаган. Аларның тырыш хезмәтләре турында алдагы репортажда. Фарил Рахимҗанов җимлекләр ясаганда нәрсәләргә аеруча игътибар бирергә кирәклеген аңлата. Кышлар аның эшенә иркен кирип һәм чыгып йөрергә тиеш. Ризыкны мулдан салып булсын, агачка бер көтү җайланмасын да нык итеп эшләү зарур. Әле бу таләпләрдән тыш укучылар җимлекләрнең матурлыгына да игътибар итә. Савытларның тышы кыш рәсемнәре белән бизәлә. Күп кенә укучылар мәктәпкә генә түгел, мәктәптән тыш иләрендә дә эләләр агачларына. Һәм бик файдалы килә бу кышларга. Ылыяз лицейның биология фәне укытучысы, яшь урманчылар түгәрәге җитәкчесе Фарил Рахимҗанов сүзләренчә, кышын кышларга салкыннар түгел, ачлык куркыныч тудыра. Шуны истә тотып, һәр елны балалар белән җимлекләр әзерлиләр. Быел гына да аларның саны 100-гә якын булган. Ризык салынучы савытларның күпчелеге пластик материаллардан эшләнә. Төрле зурлыктагы шешәләр, канистрлар яшь урманчылар кулы аша узып, канатлы дусларыбызның аш бүлмәсенә үрелгән. Араларында фанера яки тактадан ясалган да бар. Безнең кышларны ашату түгел, шул вакытта без чишмә яннарын, елга буйларын чистартабыз. Шул вакытта бар бит азелин дибез, яшелләндерү, клуб яннарына быел утырттык, гектарларын мин әйтеп тормыйм, полонкатымы, чишмә яннарында, юл кырыйларында безнең хезмәт күренә. Әлеге түгәрәкнең төп составын 6-нчы, 8-нче һәм 10-нчы сыйныф укучылары тәшкил итә. Дәресләр лицей каршында эшләүче мәктәп урманчылыгы кысаларында оештырыла. Һәм бу түгәрәкнең оештыру максаты безнең иң беренче балаларда табигатька карата мәхәббәт уяту, аларга шул ук вакытта табигатьне саклау һәм бала белән табигать арасын бәйләү максатыннан төзелгән түгәрәк иде. Укучылар әйтүенчә, кышлар бигрәк көнбагыш һәм тары ярмасын үз итә. Шулай ук Карабыда, ипи алчыкларында канатлы дуслар бик яратып ашый. Җимлекләрнең бер өлешен белем йорты нәшәсендәге агачларга элсәләр, күпчелеге урман буйларында урын ала. Шулпан Амири, Илнур Юнусов, Алмаз Камалиев, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.